Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Адәм баласы шушы тормышта яшәр өчен, көн күрер өчен, һәм әлбәттә инде ниндидер әйберләр алыр өчен акчага мохтаҗ. Акчаны алуның иң туры ысулы дип әйтик, ул хезмәт итү, эшләү. Шуңа күрә акчам юк дигән кешегә без әйтәбез, эшлә дибез, эшкә кер дибез. Менә шушы эшкә керер өчен кеше гомере буе әзерләнә. 11 ел мәктәптә укый, ниндидер техникум, институт тәмамлый. Әле алай гына түгел, табиб булса, ниндидер җитди бер һөнәр иясе булса, тагын да күбрәк белем алырга мәҗбүр. Һәм ахыр чиктә шушы алган белеме белән, тәҗрибәсе белән ул халыкка хезмәт итә башлый. Ләкин безнең бөтенебездә үзебезнең эшне яратабызмы? Теләп барабызмы эшкә? Һәм шушы эшебездән канәгатьлек алабызмы? Я булмаса, хезмәт хакы алганда ниндидер үкенү хисе юкмы безнең? Нишләп мин монда эшлим икән, ник монда кирдем икән дип. Менә әгәр дә хәзерге кешеләргә карасаң, бөтенесе үзенең эшеннән зарлана. Бигрәк тә бу мәсәлән кешегә хезмәт күрсәтү урыннарында күренә. Ресторан, кафе, почта шундый урыннарда. Хәтта алар дөньядан туйган халәттә утыралар. Нишләп шулай икән соң бу? Бәлки моңа җавап бардыр Толстойның «Война и мир» әсәрендә. Бер кеше анда эшкә керә думага. Ләкин ахыр чиктә шушы эштән чыгып китә һәм нәрсә ди? Анда кеше эшләми ди, эшкә йөри ди. Там люди не работают, а ходят на работу ди. Ягъни ул килә, ниндидер күнегелгән бер хәрәкәтләр ясый, китеп тора, эш көне беткәнен һәм кайтып китә. Ислам дине күзлегеннән чыгып караганда, эш бит ул җәмгыятькә хезмәт итү, файда китерү. Ниндидер кешегә синең файда китерә алуың үзе бер бәхет. Инде хезмәт хакы үз чиратында шушы эшләгән эшеңгә рәхмәт әйтү. Алай гына түгел, ислам дине әйтә, синең тәнең сау-сәламәт булса ди, син халыкка хезмәт итәргә тиеш, кешегә файда китерергә тиеш ди. Шуңа күрә дә көнчыгыш мәкаләләренең берсе әйтә, тик утырганчы бушка эшләүең хәерлерәк ди. Һәм бу дөрестән дә шулай. Безнең хәзер бик күп кешеләр тик утыралар, миңа лаеклы хезмәт хакы юк дип, монда хезмәт хакы әз дип, ләкин тик утырган өчен бит күп түләмиләр. Бөтенләй түләмиләр. Хатының өстендә ятасың, пенсионер әтиең, әниең өстендә ятасың. Эшкә килгән вакытта, әлбәттә, иң беренчесе кеше эшкә омтылырга тиеш, ялкау булмаска тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытта да соранып йөргән кешеләргә садака бирмәгән, әгәр дә алар эшкә, хәрәкәткә сәләтле булсалар. Ул аларга хезмәт кылуны өйрәткән. Кемгәдер балта алып биргәнме, утын чап, утын сатып акча эшлә дигән. Кемгәдер ул сәүдәне өйрәткән, күлмәгеңне сат та шушы бәягә, шул саткан акчаңа тагын бер күлмәк ал, калганны аша эч дигән. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне өйрәткән хәрәкәт кылырга. Һәм әлбәттә инде мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы хәрәкәтебез, эшебез дингә бәйле булса, халыкка файда китерәм дигән ният булса, без аннан ләззәт ала башлыйбыз. Кешеләр белән аралашудан, аларга ярдәм күрсәтүдән, аларга ниндидер булышлык китерә алудан. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, эшләгән вакытта бик мөһим намуслы эшләү. Ягъни үз эшеңне белү, дөрес итеп эшләү. Без кайчакта эшне башлыйбыз, ләкин белмибез. Безгә килеп әйтәләр: "Балта эшен беләсеңме?" Беләм, эш кенә булсын. Эшли башлагач бик күп зыян, бик күп материал әрәмгә китә. Синнән канәгать түгелләр. Бу бит вакытны да ала, акчаны да әрәм итә. Шуңа күрә дә әлбәттә һәрбер кеше дә белгән эше белән шөгыльләнергә тиеш. Бит Аллаһ Тәгалә һәрбер кешене дә ниндидер сәләт белән яраткан. Кемдер сөйли ала, кемдер кул хезмәтенә ия, кемдер акыл хезмәтенә ия. Бары тик үзеңнең урыныңны таба белергә генә кирәк. Һәм әлбәттә инде синең эшләгән эшең ул булырга тиеш хәләл. Чөнки һәр харам эш ул җәмгыятькә зыян китерүче гамәл. Без әйттек, эш җәмгыятькә файда китерергә тиеш дидек. Димәк, ул һичшиксез хәләл булырга тиеш. Менә шулай иткән очракта Аллаһ Тәгалә сиңа хезмәт хакыңны бирер.
хезмәт хакының бәрәкәтен бирер. Тормышыңда фәкыйрьлектән сине азат итәр һәм эшләгән эшеңнән дә ләззәт, рәхәт таба алырсың. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.